Исәнмесез, эфирда душанбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Чаллыда ятим балалар саны ел сайын кими бара, сәбәпләрен хәбәрчебез ачыклады. Шофер күрмәгән, җәяүле вафат, автобус катнашында юл һәлакәте теркәлде. Укытучылар, студентлар, пенсионерлар пар тартына утырды. 9 илдә һәм 20 төбәктә татарча диктант яздылар. Чаллыда ятим балалар саны ел сайын кими бара. Бүген бу хакта опека һәм попечительлек бүлеге җитәкчесе Роза Гернер эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә белдерде. Моның сәбәпләрен нидә, теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бүген Чаллыда 95 бала әти-әнисе тәрбиясеннән мәхрүм калган. Алар икенче гаиләләрдә тәрбияләнә. Кайберләрен уллык кадалалар. Быел сабыйларны Кама балалар медицина үзәге бинасында урнашкан бәби бишегендә калдыру очраклары ешайда. Соңгы очрак 18 ноябрьдә булды. Всего за этот год у нас было 4 подкидышей. Это 3 подкидышей, 1 найденыш. Все девочки, 3 девочек удочерены. Последнюю тоже мы думаем, что будет ждать такая же семья, которые взяли предыдущих наших детей. Төп бурычларның берсе ятимнәрне торак белән тәэмин итү. 10 ел эчендә республика бу максатларга 2 миллиард сум ягын акча бүлде. Чаллыда 72 ятим торак белән тәэмин ителгән. Все те инструменты, о которых сегодня здесь было сказано, в том числе и поддержка со стороны ряда предприятий, организаций, учреждений, она просто необходима. Родных родителей никто заменить не может, понятно, но и то, что сегодня в этом плане город Набережные Челны активно работает, это тоже факт. Ата-ана хокукыннан мәхрүм ителүчеләр саны кимеми. Быел 138 кешене бала тәрбияләүдән азат иткәннәр. 82 шәһәрдәшебез республиканың балалар йортларында, интернатларында урнаштырылган. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. 3 декабрьдә дөнья күләм инвалидлар көне. Шул уңайдан Чаллыда 1 декабрьдән 10-сына кадәр игелекле декада узачак. Бүген шәһәрдә физик мөмкинлекләре чикле кешеләр саны 36 меңнән артык. Шуларның 2 меңе балалар. 2011 елдан бирле уңай мөхит программасы эшли. 6 ел дәвамында әлеге проектка 290 миллион сум акча тотылган. 53 бинада мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен уңай шартлар тудырылган. 36-37 комплексларда ачылган яңа мәктәпләрдә дә махсус лифтлар, санузеллар урнаштырылган. Чаллыда инвалидларны эшкә урнаштыру проблемасында шешәләр. С начала 2017 года Центр занятости обратились в поисках работы или за консультацией 1211 граждан из числа инвалидов. Был поставлен на учет 551 человек. Трудоустроено 55 граждан данной категории. Шимбе сәнәгать зонасында урнашкан технический урамында автобус катнашында юл һәлакәте теркәлде. Шофер юл буенча барган яшь үсмерләрне күрми. Нәтиҗәдә берсе җәрәхәтләр ала, икенчесе вафат. БАЗ автобусын йөртүче 59 яшьлек ир-ат сәнәгать урамына таба барган. Юлда 4 яшь егетне күрмәгән. Шуңа транспортында туктатырга уйламаган. Нәтиҗәдә 1 яшь үсмер җәрәхәтләр ала, икенчесе вафат. Ехал к себе на дачу, ехал тихонько, вот проехал, что-то показалось и удар, и все. Дальше вот влево ушел, остановился, и человек лежит. Вы не видели, да, получается? Ничего не видел. Я только увидел и сразу удар. Ну что-то появилось, я ничего вообще не понял, что там этот. Яшь үсмерләр белдерүенчә, вафат булган малайны опекуннар тәрбияләгән, әти-әнисенең хокукларыннан мәхрүм иткәннәр. Яшьләр бакчага ял итәргә бара идек дип аңлаткан, үзләре белән салкын коралда булган. Алар автобус хәрәкәт иткән юнәлешкә таба барган, шуңа транспортында күрмәгәннәр. На одежде молодых людей отсутствовали световозвращающие элементы, что также исключило возможность водителям своевременно заметить пешеходов и избежать наезда путем изменения траектории. Юл хәрәкәтенә катнашып булганнарның гаебен тикшерү билгеләячәк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 30 ноябрь сәгать 11-дә Чаллы тикшерү комитетында халыкны кабул итәләр. Сорауларга республика тикшерү комитеты җитәкчесе орынбасары Владимир Циома җавап бирәчәк. Кабул итү турында күбрәк мәгълүмат 47 06 30 телефоны буенча, очрашу тикшерү комитеты бинасында Сөембикә проспекты 69 адресы буенча узачак. 9 илдә һәм 20 төбәктә татарча диктант яздылар. 25 ноябрь иртәнге 10-да әлеге акция Чаллының 2 мәйданында узды. Чаллы педагогия университеты һәм 2-нче гимназияга татар теле буенча үз белемнәрен сынап карарга теләүчеләр җыелды. Татарча диктантны барлыгы 400 кеше язды. Миш морҗаны шомырт чәчәге төсенә кертеп агарта.
Еш, эш урына жинес үзенчәлеге мөһим түгел. Акция татар телен популярлаштыру өчен уздырыла. Катнашучылар арасында мәктәп укучылары, студентлар, укытучылар, башка һөнәр ияләре бар. Хәтта пенсионерлар да үзләренең белемен сынап карарга булган. Менә оныклар үстерәбез, балалар туган телебезне сакларга һәм балаларны үсне безнең саф татар телендә үзебезне беләбез микән, шуны кабат тикшергә уйладык. Татар телен ничек әйбәт белгәнемне һәм беренчедән кызык булды, бу диктант нәрсә икән, ничек үткәрелә микән һәм үземнең ничек белгәнемне тикшерәсем килде. Диктант Наяз Гыйләҗевнең җомга көн кич белән әсәре буенча язылар. Текст катлаулы, иске сүзләр дә бар. Кайберләрен тактага язылар, нәтиҗәләр тиздән билгеле булачак. Диктантны оештыручылар республиканың яшьләр форумы. Безгә текстлар бүген генә алдык. Менә алдан билгеле түгел иде текстлар. Алар җибәрделәр һәм текстга яздыруга таләпләр һәм шулай ук тикшерүгә таләпләр. Текстны тикшерүчеләр инде үзебезнең шәһәребезнең югары квалификацияле татар теле һәм әдәбияты укытучылары булачак. Билгене татар диктант сайтына кереп белергә мөмкин. Моның өчен шәхси кодны кертергә кирәк. Барлык катнашучыларга да сертификатлар биреләчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда Крәшин милли мәдәнияте фестивале узды. Крәшиннәр җыруы итә дип исемләнгән чара Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында 5нче ел уза. Ел сайын форматы үзгәреп тора. Сәхнәдә 5 Крәшин ансамбле, Акказ, Кәрим, Бермәнчек, икесе Чаллыныкы, Кариндәшләр һәм яңа оешкан Бәләкәй дәдәйләр ансамбльләре. Концертны уртак номердан башладылар. Ансамбльләр ел сайын бу чарада катнаша. Гомумән сәхнәдә теләге булган һәркем чыгыш ясый ала, әмма бер шарт бар. Аларның шарты шул. Әйтик, аның төбе тамырында, канында Крәшин каны булырга тиеш. Әйтик, 25%, 50%, 75%, 100%. Әйнде нәрсә җырласлары килә, шуны җырлыйлар. Алар арасында мини-фестивальләр булды. Мини-фестивальләр алай гына түгел, мини-фестивальләр төрле районнарда, Мамадышта, Башкортстан Бакалы районында, Әйтик, Әлмәт районында, Сәй районында, төрле җирләрдә. Быел фестивальдә 30дан артык яшь артист катнашты. Күбесе сәнгать өлкәсендә эшләмәсә дә, тамашачы мәхәббәтен яулады. Мин чакта җырыйм. Без безнең бит смешанный авыл булгач, Крәшиннәр, татарлар, без Крәшиннәр белән бергә үстек. Шуңа яратып йөрибез инде. Киләбез. Монда ел сайын алар килгән сайын киләбез. Күңелле дуслар белән очрашабыз, тугандар белән очрашабыз. Виталия Гапонова безнең яктан яратабыз, Венера Ганиеваны яратабыз. Яратмасак килмәс инде. Яратканга килдек. Үзебез татарлар, Крәшин булсалар да килдек инде. Фестивальнең киләчәге бар ди оештыручы Виталий Агапов. Чаллыга республика башкаручылары гына түгел, Россиянең башка шәһәрләреннән дә киләләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүгенге гамнашулар, хәерле кичләр теләп, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Продажа кировской обуви из натуральной кожи с расширенной колодкой. Зимняя коллекция. Фабричное качество. 29 ноября в Экспокама с 10 до 18 часов. Бесплатные абонементы всем. Приходи. В Тонус-клубе все для хорошей фигуры. Звони 53 46 44. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 39 23 23.